Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala hayri halqillah ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve men tabi'ahum bi ihsani ila yevmiddin. Hürmetli kollegalar, hürmetli qonaqlar, endi bugün biz bu mübarek oku yurtunda qabat şuşunday matur konferensiyaga jildik. Allah Teala rahmeti olsun uyushtiruvchilarga, şo'attirib bu konferensiyani ılgab kelgan qonaqlarga. Alдағы шығыш жасаушы Hazretimiz Marat Hazret medreselerinin оқыту программалары һәм аларга анда булган стандартлар хакында искә алып үтте. Медреселер яңа аякка басып эшли башлауына безнең 25-27 ел, 93 елларда, 91 елда Кабан арты мәчетендә беренче курслар оештырылып китте. Һәм инде алар тулы хокуклы уку йорты буларак, бу инде шушы Совет чорындагы вазгыяттан соң инде 93 ел алына точка начала, ягъни башлангыч чор булып. Шул чорда Мөхәммәдия мәдрәсәсе ачылды, башка мәдрәсәләр ачылды һәм инде беләбез, мен шушы дәврдә соң 2093 елдан алып 2015 елга кадәр һәр бер мәдрәсә үзе теләгәнчә укытты, үзенең укыту программасын төзеде, укыту тәртипләрен ясады һәм шушы 2013 елда мәдрәсә җитәкчеләре җыелышып дини уку йортлар өчен стандартлар әзерләү хакында сүз чыгарды һәм бу стандартлар 2 елда эшләнеп гамәлгә кертелде. Менә шушы стандартлар белән инде без якынча 19 ел, 4 ел эшлибез һәм нәтиҗәле эшлибез дип алабыз. Менә шушы мин мәдрәсә өлкәсендә эшләгәнгә 20 ел, мәдрәсәләр өлкәсендә эшләгәнгә шушы белем бирү өстендә мин бер әйбергә тап булдым. Марат хәзрәт шул хакта әйтте, сорауга җавап бирде. Мәдрәсәләрдә укытучылар бар, Аллага шөкер, ләкин бер проблемага тап була башладым. Чөнки укыту методикасы һәр бер укытучыда диярлек югары дәрәҗәдә юк. Мин мәдрәсә турында сөйлим. Мин институтларда турында вообще әйтмим. Мин беләм институтларда ничек укытканлыклары турында, ничә институтта укыдым, анысы мин аларның үзләренең кайгысы, мин алар кирәк түгел. Мин алар турында сөйлисем дә килми, ни өчен аларның үзләренең кайгылары, үзләре эшләсеннәр. Ләкин без бит монда дини мәгариф системасын үстерү турында сүз алып барабыз. Шулай бит. Һәм без конференцияларда җадиди усул, кадими усул дип тә сөйлибез. Һәм менә шушында мин чыгышымда әзрәк кенә искә алып үтәсем килә иде, ничек иттереп шушы укыту методикасын яхшырту һәм ничек тә булса алга, ягъни хәзерге вакытта бигрәк укучылар арасында беләбез, без балалар белән эшләгәннән соң нинди балаларда хәзер укырга теләк юклыгы. Bütün поголовно түгел, һәрбер түгел, әмма дә ләкин бар шундый күпчелек уже балалар укырга теләмиләр. Булай гына тиз генә җайлы гына чыкмакчы булар. Ул дини уку йортларында, дөньяви уку йортларында. Мин дөньяви укыту миңа кагылмаганга күрә, мин төгәл иттереп дини уку йортларында азрак кына нинди үзгәрешләр кертергә булыр дип тәкъдимнәремне, фикерләремне әйттем. Хәзрәт, сез игътибар белән тыңлап торсагыз, без сезнең белән бер илтак фикергә килә алсак, бу идеяны алга этәрергә насыйп булыр дип уйлыйбыз. Ярыймы киләсе җыелышларда. Инде укучының шәхесен, аның дөньяга карашын һәм иҗат сәләтләрен тәрбияләү һәр баланың яшенә һәм индивидуаль үзенчәлекләренә бәйле. Укучының гомуми үсешенә ирешү бурычы никадәр конкретрак итеп куелса, укыту формасы, айрым укучы белән эшләү проблемасы да шул кадәр ныграк сиздерә бара. Гадәттә укытучы дәрестә фронталь эш алып бара. Барлык укучылар içinde материалны бер төрле бәян итә.
аларга бер төрле биремнәр бирә, бер төрле бурычлар куя. Һәркемнең эш нәтиҗәсе башкаларныкыннан аерылып тора һәм кагыйдә буларак индивидуаль рәвештә бәяләнә. Бу традицион элек-электән килгән хәл һәм бүген дә шулай дәвам итә. Укучыларның оку эшчәнлеге процессы, укуы, язуы, гадәттә коллектив, кайчакта группалашкан формада бара. Танып белү эшчәнлеге, үзләштерү, яңа белем һәм күнекмәләр формалаштыру үзенең табигаты буенча укучының индивидуаль эшчәнлеге ул. Шуңа күрә укытучының белемне фронталь рәвештә һәммәсен бер юлы итеп бәян итүе белән аерым укучының аларны индивидуаль формада үзләштерү арасындагы каршылыкны җиңеп чыгу һәрвакыт педагоглар, укытучылар алдында торган җитди бурыч. Укытучыны индивидуальләштерү, ягъни укучыга аерым игътибар итүнең методик алымнары күп. Ләкин укытуның эчтәлеге, состав өлешләре, төшенчәләренең нинди излеклектә бирелүе һәм башка мәсьәләләр аеруча мөһим булып тора. Дәрес турында хәзерге теория укыту материалын анализлаганда катлаулык дәрәҗәләре буенча аны дифференциалаштыру тәкъдим ителә. Төрле дәрәҗәдәге проблемаларны хәл итү процессы оештырып, материалны төрле катлаулыкта укыту материалының катлаулыгы, яңа төшенчәләр һәм эш гамәл ысуллары санала. Терәк төшенчәләренең булмавы мәсьәләләре бу мәсьәлә шартында бирелгән зурлыклар, микъдарлар һәм башкаларга бәйле. Кыенлык дәрәҗәсе, укучының мәсьәлә шишу күнекмәләре белән шөгыльләнүе, текстны анализлый, гомумиләштерә белүе һәм башкага бәйләнгән. Укыту материалын әнә шул дифференциальләштерү, укытуны индивидуальләштерү ысулы ул. Һәр укучыга аерым игътибар итеп, аның шәхси үсешен тизләтеп була. Әмма бүгенге көндә укучыларда шәхеснең бер сыйфаты буларак коллективизм хиссе һәм аңлылыгы тәрбияләү элеккегә караганда җитдирәк проблема булып тора. Үз вакытында Крупская язганча бергәләп эшләү генә түгел, әле ул фақат бердәм танып белү бурычын бергәләп шишкәндә, хәл иткәндә генә мөстәкыйль коллектив оештырылуы турында сөйләргә мөмкин. Барлык укучыларны да эшкә җәлеп иткән, аларның хисләр дөньясын уяткан проблемалы ситуациядә коллективизм хиссе тәрбияли. Укыту формасына карап, бу эш парлап, звенолап, группалап оештырылырга мөмкин. Ләкин ул ничек оештырылса да коллектив эчендә шәхес-ара мөнәсәбәтләр тәрбияләргә ярдәм итәрлек булырга тиеш. Бер-береңне укыту элементлары бигрәк тә зур булмаган сыйныфларда һәрвакыт булды һәм хәзер дә бар. Яхшы укучы балалар материалны йомшак, акрын үзләштерүче иптәшләренә ярдәм итәләр. Шул рәвешчә аларга дәреснең гомуми темпын өлгерергә булышалар. Укыту методларын сайлап куллану, шулай ук укытуның дифференциальләштерү һәм индивидуальләштерүне көчәйтү мөмкинлеге бирә. Әйтик, кайбер укучыларга репродуктив, икенчеләргә исә продуктив методлар белән эшләүне таләп итә торган биремнәрне үтәргә кушыла. Дәрестә дидактик уеннар укытуның яңа коллектив формасы итеп санала. Бу өйрәнелә торган системаларның күренешләрне, процессларны, шулай ук булачак профессионал эшчәнлекне имитацион моделләштерү буенча актив уку эшчәнлеге булып тора. Психология күзлегеннән караганда бала кеше һәр төрле уенга хәвәс була. Дидактик күзлегеннән караганда уен мавыктыргыч, кызыклы ситуацияләрдә укытуның диалогик һәм эвристик, ягъни продуктив методларын бергә берләштерүеннән гыйбарәт ул. Проблемалы укытуның конкрет технологиясы сыйфатында бер юлы берничә методтан файдалану аерым методка караганда билгеле бер өстенлеккә ия. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тормышы сиры өйрәнгәндә проблемалы дәресләрдә кулланырга була. Мәсәлән, дидактик уеннардан политбой оештырырга була. Андый укучылар идеологик дошманның карашларын укучы үзе әйтә.
Һәм укучылар ике төркемгә бүленеп, идеологик дошманның тәгълиматын ялгыш булуын дәлиллерәк, нигезлерәк итеп аңлаткан төркем җиңүче булып чыга. Тәрбия эшендә үрнәкне көчле гаять зур һәм бу җәһәттән сахабаларның биографиясын бик әһәмиятле, сахабаларның тормышын биографиясы бик әһәмиятле. Ләкин биографияны гади генә итеп сөйләп чыгу укучылар күңелендә тирән эз калдырмый. Моның өчен дидактик уеннар файдаланырга була. Мәсәлән, үткәннәргә күңелдән сәяхәт ясау, биографиясы өйрәнелә торган сахаба белән әңгәмә үткәрү, аның замандашлары, бергә эшләгән, бергә яшәгән иптәшләре белән күңелдән очрашулар оештыру, сахаба йөргән эзләр буенча күңелдән генә сәяхәт итү, шундый уеннар һичшиксез укучыларның танып белү эшлекләшәнлеген активлаштырачак. Гарәп теле текстлары белән эшләгәндә дидактик уеннарның педагогик мөмкинчелекләре тагын да ачыла. Мәсәлән, биредә шундый эшләр оештырырга була. Текстны рольләргә бүлеп уку, уйнау, билгеле бер тип геройлар барлыкка китерү, персонажларның үз-үзләрен ничек тоту сурәтләгән эпизодларны сәхнәләштерү, төрле фикердәге һәм караштагы персонажларның каршылыгын уен барышында күрсәтү, төп коллизияларны берләштерү, тикшерү. Текстның формасын, эчтәлеген тикшерүгә багышлаган дәресләрдә дидактик уеннар үз-үзен аклый. Бу очракта укучылар тәнкыйтьче, корректор, күзәтүче, рәссам, комментатор кебек башка рольләрне башкарачак. Андый дәресләрдәге дидактик уеннарның максаты текстагы архитектониканың, сурәтләү чараларының идея эчтәлекне тулырак ачудагы ролен аңлауда укучыларга ярдәм итә. Дидактик уен оештыруның төп этаплары нидән гыйбарәт? Әлеге түбәндәгеләрен күрсәтеп үтик. Уенга әзерләнү, төп бурычны билгеләү, өйрәнелә торган объектның имитацион моделен төзү, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең Мәккәдән Мәдинәгә хиҗрәт кылуын, сәяхәтен сурәтләү, укучыларны уенда катнашу өчен кирәкле теоретик белемнәр, төрле мәгълүматлар белән тәэмин итү. Мәсәлән, бу юлда булган вакыйгалар турында тарихи мәгълүматлар бирү, уен ситуациясын барлыкка китерү, укучыларны уен шартларын һәм үзара аралашу кагыйдәләре белән таныштыру, рольләрне бүлешү һәм уен барышында шул бурычларны үтәүгә ирешү, шул процесста укыту проблемалары куела һәм шешелә һәм хәл ителә. Менә бездә хәзерге вакытта төрле мәдрәсәләрдә хәзер o ders alıp бару методикасы буенча Диния назаратның комиссиясы йөри. Менә алар Ютазыда булдылар, Әдмәттә булдылар. Инде кайда булдылар Сумали Кабаттан. Казандагы мәдрәсәләрдә булдылар һәм һәрбер менә шушы комиссияларның отчет биргәндә хәбәр итәләр, методика буенча күп кенә укытучыларның дәрес бирү дәрәҗәсе бик түбән һәм инде бик менә гади формада бер нинди дә кызыклы, эчтәлекле итеп инде шәкертләр килеп утыралар, дәрес бирелә, ише алына. То есть 4 шаблон буенча 4 этаплы. То есть инде үткән дәресне тикшерү, яңа материал бирү, кабатлау һәм дә инде ише бирү, шуның белән дәрес бетте. Бу әлбәттә бу гади 4 этаплы дәрес дип кенә аталар. Әмма дә ләкин нинди дә булса яңарыш кертү, нинди дә булса инновацион технологиялар куллану, булар хәзерге мәдрәсәләрдә бик аз кулланыла торган әйбер. Һәм мин тагын бер мөһим әйбергә игътибарны юнәлтәсем килә. Укыту белем алуга теләк, омтылыш уяту балаларда, укучыларда ул укытучының ничек иттереп дәресне алып баруыннан тора. Әгәр дә син укучылар белән эшли аласың, димәк, нинди дә булса класста, ягъни ситуатив булган проблемаларны, именно проблеманы күрсәтеп, шушы проблеманы шишу юлларын күрсәтеп һәм бүтән укучыларны актив катнаштыра алдың икән, бу отышлы була дип әйтәсем килә. Һәм соңгы момент, гафу итегез, дини текстлар. Дини текстларны, әдәбиятны укырга өйрәтү. Менә бу мәсьәлә яңа мәсьәлә дип әйтәсем килә. Хәзерге заманда бик күп дини әдәбият, литература, бик күп.
нинди генә календарь чыкмый, нинди генә газет-журналлар чыкмый, һәм нинчә генә типографияларда меңләгән китап чыгарыла. Ләкин алар бүтән китаплар да безнең фикергә, безнең күз йөртүгә, безнең мантыйкка, безнең мәсләккә яраклы түгел. Менә дәрес алып барганда тәкъдим итәсем килә укучыларга китап уку методикасын тәкъдим итү. Ул бар микән монда шундый методика булды микән дөньяви уку йортларда? То есть, например, китапны укыганда аның кирәкле мәгълүматны ала белү. Дөрес, менә чөнки бар бик күп төрле китаплар. Дөньяви уку йортлары өчен булсымы, укучы бит ул менә әйтик, мәсәлән, психология дәресендә 600 битлек китап. 600 битлек китап. Сиңа әзерләнергә кирәк. Сиңа шушыннан кирәкле мәгълүматны таба белергә кирәк. 600 бит арасында сиңа 20 бит кирәкле информация бар. Син аны ничек чыгарып ала аласың? Менә мин мәдрәсә укучылары өчен менә шушындый бер яңа китап уку методикасы буенча бер белешмәлек ясарга тәкъдим итәсем килә. Менә инде бу эшкә алынучы булсам, мин бик шат булыр идем. Чөнки бу мәсьәлә хәзерге көндә дини уку йортларында укучыларга гына түгел, бу гомумән дин өлкәсендә яшәгән кешеләргә. Вот менә безнең әбиләребез, бабайларыбыз газет укыйлар, әйме? Анда һәрбер кеше, анда төрле фикердәге газеталар бар. Алар шушы фикерне укыйлар да, алар бит аны үзләренә кабул итеп алалар һәм шуны тәкъдим иткәндә, аны менә шулай язылган китапта дип, ул аны дөрес хәбәр итеп тәкъдим итәсе килә. Ул бит Бухарийны да белми, ул Муслимны да белми, әмма дә ләкин бит аның ысуллары, методикасы бар. Менә мин мәдрәсәләр өчен шушындый бер методик эшләмә ясарга тәкъдим итәр идем. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Менә бу тулырак мәгълүматлар иншаллах тәала мин тапшырырмын. Доклад зур, шуның өчен инде мин шуны белән туктыйсым килә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сез Рифат хәзрәт мәктәпләргә дөньяви югары уку йортларына кагылмыйбыз дип әйтсәгез дә, менә шушы мәктәпләрдә югары уку йортларында кулланыла торган бөтен метод алымнарны монда кертеп җибәрдегез. Чыганагын беләсем килә, кайлардан нәрсәләр өйрәндегез? Хәзерге вакытта минем устазым ул Мирза Махмутов, Мирза Исмагилович Махмутов. Мин анда укыдым, мин аның белән аралаштым, мин аны яхшы таныш беләм. Мин аның нинди юл аша үткәнен беләм, нинди мәгариф министрлыгында эшләгән вакытыннан ук беләм. Аның эшләмәләрен мин бик яратып укыйм һәм алар миңа якын. Чөнки Мирза Исмагилович ул шундый шәхес буларак, ул динне яхшы беләдер. Ул бик динне яхшы белә, гарәп телен, ул гарәп теле белгече иде. Менә аның менә шушы ысулларын, аның ул бит шулай ук Ленинградтагы махсус мәктәптә укыган. Шуның өчен мин аның эшчәнлеге белән бик кызыксынам. Аның китаплары белән бик миндә байтагы бар. Аның эшләмәләрен ул гарәп теле укытты. Татар-Америка регионал институтында ул ачты һәм шунда гарәп теле белгече булып хезмәт итте. Гарәп телен укытты, мин анда укыдым. Шул аның кул астында дип әйтәсем килә инде. Аның китаплары, эшләмәләре безгә кулыбызга эләкте һәм инде мин аларны кулландым. Бу лекцияны, бу чыгышны әзерләгәндә аның эшләре белән бик нык таныштым. Чөнки анда бар иде башка ысуллар, башка әйберләр, мин аларны үзебезнең нигә кертергә тырыштым. Ул алымнарны безнең мәдрәсә системасына кертергә тырыштым. Tamam sağlıklı mı? Kazaklaşır. Tamam, tema kalmadı. Yazılmış, konuşulmuş. Bu sınıfta din rahatlığı boyunca hem din boyunca da biliriz. Ağzına din ne tutaydı mı? Tutadırıyor. Biz ana cenaze namazı okuduk bizana. Bik tegani, ol bik hürmet itedir, dini kişiydi. Beraber dualar kıladır, namazlarga jüridir, şu ettirip, ol şunday rahidanın fikri. Yok mu soru? Rahmat.